Kaynar hit, Болгар радиосында. Kaynar hit, Болгар радиосында. Бушлай тауыш беру системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Хәерле иртә, кадерле дуслар. Эфирда Кайнар хит һәм мин Ләйсән Гарифуллина. Бер атна 7 көн үтте дә китте. Без кабат Кайнар унлыкны барлыйбыз. Инде кадерле дуслар, Болгар радиосының 6-нчы милли музыка премиясе көннән-көн якыная. Тагын бер номинантны гына билгелисе калды сезнең белән бергә. Кайсы җыр булыр ул? Ә бит нәкъ ноябрь ае җиңүчесе әлеге номинантка ия булачак. Ярый, җырларга күчик һәм инде гадәттәгечә иң элек мин бүген катнашкан җырларга тавыш бирү тәртибен исегезгә төшерәм. Һәр бер җырның үзенең телефон номеры бар. Тапшыру барышында сез әлеге телефоннарны язып ала аласыз һәм үй телефоннарыннан шушы номерлар җыеп, ошаган җырыгызга тавыш бирә аласыз. 1 сәгать дәвамында берничә тапкыр тавыш бирергә мөмкин дисәм, әлбәттә инде серне ачам дигәнсез, ләкин сезнең өчен бүген бер нәрсә дә кызганыч түгел. Һәм шулай ук атна дәвамында 55-77 саннарына ТНВ сүзеннән соң буш ара калдырып, яраткан җырның махсус номерын да җибәрергә мөмкин. Димәк, дуслар, номерларны язып алгансыздыр һәм без башлыйбыз. Яхшылык эшләдә суга салды халык. Һәм инде бу атнада халыкара яхшылык көне билгеләп үтелә. Безнең заманда яхшылыкка урын бармысын. Бигрәк тә кырыс бит заманыбыз, дуслар. Сүзебез бүген шул хакта булыр. Мәсәлән, Айрат, Айгөл һәм Ришат Шәйхетдиновлар еш кына хәйрия концертларында бик теләп катнаша. Мондый концертларга һәр вакытта да рәхәтләнеп, бер дулкынлану белән барабыз дип сөйлиләр алар безгә. Һәм инде чыннан да кичкенә генә авыру баланың язмышына бераз гына ярдәм күрсәтә алабыз икән. Нишләп моны эшләмәскә дип, менә шулай итеп сөйләп күрсәттеләр алар безгә. Инде кылган гамәлләре үзләренә меңе булып әйләнеп кайтсын иде дигән теләктә каласы килә. Алай гына да түгел, күп тавышлар булып әйләнеп кайтсын әле. Yazmışlarda bir bizning yalgışlar, his duygular hıyallarda, yürekteki sağışlar. Eyleyken bir kulağını, para karşı basıp da, unutma şefkatlerini, uçlaşırlar aşkıma. Canlı kayım yanımda sin var şafta. Eyleyken bir kulağını para karşı basıp da, unutma şefkatlerini,
Хушлашырга ашыгыма Onun мәшәкатьләреңне Хушлашырга ашыгыма Хушлашырга ашыгыма Чыннан да хушлашырга ашыкмыйбыз, чөнки тапшыруыбыз әле яңа гына башланып китте һәм исегезгә төшерәм, без турыдан-туры эфирдә эшлибез, дуслар. Винарис фикренчә, кызганычка каршы безнең заманда яхшылык эшләүче бик әз. Ләкин соңгы вакытта бераз гына фикерен үзгәртә башлаган. Эш шунда ки, соңгы вакытларда Винарис ил-егет йолдызлы кичәләр оештырып йөри. Билгеле ки, беренче адымнар ясавы кыенрак һәм ул үзенең дусларына килеп теләктәшлек күрсәтүләрен сорый. Һәм шакката барлык ул чакырган кешеләр дә киләләр, рәхәтләндереп ял итәләр, чыгыш ясыйлар, кыскасы бәйрәм оештыралар. Һәм инде моннан соң Винарис минем дә сәхнәдәш дусларым белән иңне иңгә куеп эшлисем килә башлады. Аларга да ярдәм итәсем килә башлады. Бик зур рәхмәт аларга шушындый ярдәм, теләктәшлек күрсәткәннәре өчен диеп, менә шулай итеп шаккатып сөенеп сөйләде Винарис ил-егет. Һәм үзе дә соңгы вакытларда хәйрия концертларында бик еш, актив катнаша. Мондый хәйрия концертлар кечкенә авыр балаларга бик ярдәм итә икән. Шәхсән үзем моңа инандым дип сөйләде ул безгә. Менә шундый ихлас, ачык күңелле ярдәмчел Винарис сездән күп итеп тавышлар көтә. Әйләнеп бер кара әле, китмәс авылашмыйча, йөрәкәем түзә алмас, мине искә алмыйча. Төшләреңә керермен мин, уйларымда йөрермен, hey, зиһенемдә чуалырмын, сагышларга терермен. Төшләреңә керермен мин, уйларымда йөрермен, hey, зиһенемдә чуалырмын, сагышларга терермен. Мин диеп йөрмә әле, мин дә яхшы үземә. Карашларын үзгәртмәсәң, үкенерсең үзеңдән. Төшләреңә керермен мин, уйларымда йөрермен. Зиһенемдә чуалырмын, сагышларга терермен. Төшләреңә керермен мин, уйларымда йөрермен. Hey, зиһенемдә чуалырмын, сагышларга терермен. Сигезлегә басасың да, шыкылт-мыкылт йөрисең. Синең өчен янганымның, аңламыйсың, күрмисең. Төшләреңә керермен мин, уйларымда йөрермен. Hey, зиһенемдә чуалырмын, сагышларга терермен. Төшләреңә керермен мин, уйларымда йөрермен. Hey, зиһенемдә чуалырмын, сагышларга терермен. Зиһенемдә чуалырмын, сагышларга терермен.
Винарис илиге тәлігіне тәмлі етіп салатлар ясады, дусларын сыйлады. Һәм инде сіз дә бүгінгі ертеде қайнар шәй ішерге әзірләнәсізген шейләргіз тәмлі болсын дейіп тілеп қалабыз зәңгәр экраннар аша. Һәм инде бұл минутларда Винарис үшін 117-ден артық тауыш келіп ирештім һәм тапшыру барышында, ягъни мәсәлән, тагын 40 минут дәвамында сіз әле аңа тавышларыгызны юллап җибәрә аласыз. Без исә Динә һәм Рафаэль Латыповларга күчәбез. Һәм күп кенә озын тормыш юлы узган Динә Латыпова безнең сорауга бик фәлсәфи җавап бирде. Беләсезме нәрсә диде ул? Мин гамәлемне бер кайчанда яхшылык эшлим диеп кылмыйм. Бары тик кеше булып калырга гына тырышам, кешелекле булып калырга тырышам һәм йөрәк кушканча гына яшим диеп җавап бирде. Менә шулай фәлсәфи җавап, дуслар, һәм инде ничек кенә булмасын, Динә Латыпова ассызыклап үтә кешедә мин кешелеклек сыйфатларын, уңай, матур сыйфатларны, кеше артыннан сөйләп йөрми торган сыйфатларны бик тә хөрмәт итәм дип сөйләде ул безгә. Динә һәм Рафаэль Латыповлар безнең зәңгәр экраннарда "Син җаным" исемле җыры белән үзегезнең хөрмәтегезне, үзегезнең мәхәббәтегезне тавышлар аша юллап җибәрә аласыз. Canım barında
хит тапшырыгын алга таба дәвам итәбез, дуслар. Мин сезнең исегезгә төшерәм. Без турыдан-туры эфирда эшлибез. Шуңа күрә инде телефоннарны алдан ук язып куярга кирәк иде. Әгәр дә теге яки бу җырга күбрәк тавышлар юллап җибәрәсегез килсә. Әйтеп узганымча, һәрбер җырның үзенең телефон номеры бар. Һәм тапшыру барышында сез үй телефоннарыннан әлеге номерларны җыеп аларга тавышлар бирә аласыз. Без бүген яхшылык турында сөйләшәбез. Гүзәл Идрисова, көн саен кичкенә генә яхшылык эшләсәң дә күңелгә рәхәт булып китә. Урамдагы адашып, ачлыктан интегеп йөрүче хайваннарны ашатып аласыңмы син? Авыр сумкасын күтәрешеп бер җиргә алып барасыңмы өлкән яшьтәге кешеләрне? Я булмаса берәр әбине юлдан чыгарасыңмы? Юлда адашып йөрүчегә юл күрсәтәсеңме? Нәкъ менә шушындый кичкенә генә матур гамәлләр әлбәттә инде күңелгә рәхәтлек бирә дип сөйләде безгә Гүзәл Идрисова. Һәм балаларны да нәкъ менә шулай тәрбияләргә тырышалар икән. Без бу темага телефоннан сөйләшкәндә, арткы планда Илназ өздереп гармонда, баянда уйнады. Миңа калса, тагын бер яңа матур җыр туарга була. Тора һәм инде бәлки кыска вакыт аралыгында без әлеге җырны ишетә дә алырбыз. Әлегә әйдәгез бергәләшеп, нигә икән, нигә шундый без исемле җырга тавышлар йырлык. Җитмисең безгә дибез һаман, шәм душ итми безгә кирәктә. Җаның өшеп күңлең сүрелгәндә, бер җылы сүз җитми йөрәккә. Җаның өшеп күңлең сүрелгәндә, бер җылы сүз җитми йөрәккә. Бер җылы сүз җитми йөрәккә. Сушит бигерәккә. Бер җылы сушит бигерәккә. Бер җылы сушит бигерәккә. Эх, туганнар, ник соң шул кадерле? Бер-беребезнең кадерен белмибез. Күз алдында моңлы җаннар сула, без аларны гүя күрмибез. Күз алдында моңлы җаннар сула, без аларны гүя күрмибез. Без аларны гүя күрмибез. Яудырабыз, алтыннар аны тиңлибез. Кемгә кирәк ул сыңлаган сүзләр, шуны да бит аңлый белмибез. Кемгә кирәк ул сыңлаган сүзләр, шуны да бит аңлый белмибез. Кемгә кирәк ул сыңлаган сүзләр, шуны да бит аңлый белмибез. Шуны да бит аңлый белмибез.
Гүзәл Идрисовга нибары берничә тавыш кына җитмәде, 200 итәр өчен, ләкин тапшыру барышында сез әле 200-не дә 300-не дә җибәрә аласыз. Рәхим итегез, без турыдан-туры эфирда эшлибез. Шуңа күрә Гүзәл Идрисовга тавышларыгызны кызганмагыз. Алга таба дәвам итәбез, дуслар. Болгар радиосының 6-нчы милли музыка премиясе көннән-көн якыная. Барысы да әзер дияргә була, ләкин бер номинантның гына исеме әле билгеле түгел. Нәкъ менә ноябрь ае ахырында без әлеге исемне әйтә алачакбыз. Кем булыр ул җиңүче һәм инде бу дәрәҗәле исемгә кем лаек булыр? Алтын йолдызын кулына кем алыр? Бу сорау әлегә ачык кала. Инде алтын йолдыз дигәннән, әгәр дә сез аның нинди авырлыкта икәнен беләсез икән, Instagram шилтәренә кереп, Болгар радиосының аккаунтын табып, җавабыгызны язып карагыз әле. Әгәр дә дөрес булып чыкса, сезгә бик истәлекле матур бүләк эләгәчәк. Нәрсә дип сорыйсызмы? Җавап бирәм, әлбәттә. Милли премия символикасы төшкән матур истәлекле бүләкләр, дуслар. Димәк, вакытыгыз бар әле. 25 ноябрьдә нәтиҗәләр чыгарылачак. Һәм инде рәхәтләндереп, әлеге кичкенә генә бәйгедә сез дә катнаша аласыз. Шулай итеп, дуслар, без чиратта катнашучыларга күчәбез һәм зәңгәр экраннарда сезнең тавышларны зарыгып көтә Гөлсерин Абдуллина һәм Азат Абитов. Җирләрдән акыш төшә күлләргә, бәхеткә изләргә. Мин дә төшәм күлләргә, акышларына күзләргә, бәхетемне эзләргә. Кышларда яңалашып, яшәр иде бәхеттә, бара кыш булсак әгәр, йөрәкләр тибүләреннән туктаганнарга зәңгәр сутысы, вабдукыннар тиберәлешін, иркәләп җилләр исә. Башларын башларга салып, сөю назларында калып, акышлар дулкын ишә. Акышлардай парлашып, үтәсе иде гомерне, шул кышларда яңалашып. Яшәр иде бәхеттә, бара кыш булсак әгәр, йөрәкләр тибүләреннән туктаганнарга бәхетләрне телим, акыш сөюләрне телим, адашкан язмышларга. Yüzəsi idi күлләрдә, акышлардай парlaşып, үтәсе иде
тоқтаған нарға Бу дуэтыбызның җанатарлары ай-хай тырыша тырмашам. Дуслар, ләкин башка катнашучыларыбызның да җанатарлары бүген йоклап ятмый. Әйдәгез әле таблицага күз салдык, кемнәр беренче урында бара икән. Әйткәнемчә, Гөлсерин Абдуллина һәм Азат Абитов беренче урында һәм бераз гына калыша алардан Алия Карачурина, димәк, әле көрәш алда дигән сүз, әле 3нче урында Мурат Гайсинны күрәбез, димәк, әле ул да беренче урынга менә алачак. Кадерле дуслар, без исә тапшыруыбызны алга таба дәвам иттерәбез һәм мин сезнең исегезгә төшерәм. Без бүген яхшылык турында сөйләшәбез. Марат Шәйбаков та яхшылык эшләргә тырышам, омтылам дип сөйләде. Һәр елны үзенең туган авылында ул сабан туйларны үз көче белән уздыра икән. Клубка яңа шәп матур урындыклар күп итеп кайтарткан. Ләкин бу турда ул безгә теләр-теләмәс кенә сөйләде, чөнки Марат Шәйбаковның шигыре яхшылык эшлә дә суга сал. Без дуслар, шулай ук Марат Шәйбаковка яхшылык эшлик әле, күп иттереп тавышлар юллап җибәрик. Җыйныдың китәргә яшьләрең күзеңдә, мин генә түгел бит, әрнисең үзеңдә. Әлегә варалар бер генә адым бит, син минем яшьлектән яраткан ярым бит. Араны үзәргә эзләмә юлларын, булса да башкалар, алар мин булмамын, мин булмасылар алар, минем күк яратмас, üzülgən aralar, яңыдан ялганмас. Шулай кирәк дисәң, ушлашып китәрбез, син мине, мин сине, бәхетсез итәрбез. Ят ярлар янында сагынып, саргайып, üzülüp ялганып, гомерләр үтәрбез. Араны үзәргә эзләмә юлларын, булса да башкалар, алар мин булмамын, мин булмасылар алар, минем күк яратмас, üzülgән аралар, яңыдан ялганмас. Без аерылышырга булдык. Мәхәббәт үтте бугай. Елыйсың, син шулай теләдең, мин биргән бәхетенең кадерен белмәдең. Дөньяда ярлар күп, сиңа да, миңа да, син булмас ул миңа, ул булмас. Саклаганнарда гына мәхәббәт саклана. Араны үзәргә эзләмә юлларын, булса да башкалар, алар мин булмамын, мин булмасылар алар, минем күк яратмас, üzülgән аралар, яңыдан ялганмас, üzülgән аралар, яңыдан ялганмас.
Башкортстан егете Марат Шәйбәков бу минутларда 300-гә якын тавыш җыйды, ләкин милли премияне алыр өчен бу тавышлар бик тә әз дуслар. Шуңа күрә, әгәр дә инде нәкъ менә шушы җыр алтын йолдыз сынын алсын дисәгез, әлбәттә без сездән күбрәк тавышлар көтәбез. Һәм алтын сын дигәннән исегезгә төшерәм, 8 декабрьдә Пирамида концертлар залында без сезне искиткеч матур зур тамашага чакырабыз. Әлбәттә, сүз Болгар радиосының 6-нчы милли музыка премиясын тапшыру тантанасы турында бара. Яшь чикләве 6+, килегез, бик шәп булачак, грандиоз булачак, сценарий авторлары бөтен серләрне дә ачып бетерми, ләкин шәп булачагына без әлбәттә ышанабыз, беләбез һәм Яңа Гасыр телерадио компаниясе Болгар радиосы хезмәткәрләре әлеге матур тантанага бөтен көчен биреп, ихлас әзерләнәләр. Килегез, дуслар. Әле билетлар алдыгызмы соң әле? Дип сорап куйым әле үзегездән сыр итеп кенә. Әгәр дә әле уйланасыз икән, мин сезнең исегезгә төшерәм билетларны сез Кассир.ру сайтыннан сатып аласыз. Без бүген яхшылык турында сөйләшәбез. Лилияна Ирназарова да еш кына ятим балаларга ярдәм итеп яшәргә ярата икән. Акчалата, бүләкләр белән, ризык белән концерт кую дисеңме, бәйрәмнәр оештыру дисеңме, барысында эшлибез алар өчен һәм инде аларның рәхмәтле күзләрен күрү күңелгә рәхәтлек бирә дип сөйли ул безгә. Һәм шулай ук олы яшьтәге әби бабасын да онытмый, аларны да куандырып яшәргә тырышам ди ул. Аларны куанганнарын күрү, шулай ук сөйнеш, алар да бит сабый балалар шикелле сөйнәләр дип сөйли безгә Лилияна Ирназарова. Менә шундый ачык күңелле, ярдәмчел Лилияна һәм сезнең игътибарыгызга үзенең җырын тәкъдим итә. Тавышлар юллагыз. Күңелләрем мөлдерәмә, сагышым сыймый җанга. Күңелем шаркышмый, ашкына синең яныңа. Сагындым мин, бик сагындым, сагындым ничек кенә синсез икән гомер юлларын үти. Саксык булып күренәм мин, керәсең төшләремә. Сагындым мин, бик сагындым, сагындым нихәл итим. Синсез ничек кенә синсез икән гомер юлларын үти. Сагынуым шиктән ашты, елыйм да җырлыйм менә.
Şuşa yakta dünyalarda Kirek minga sindena Sinsiz nişekena Sinsiz iken ömür yollardan uti Sağındım min bik sandım Sağındım nihal edi Bir haberine Yirgemsin sine Kupmak edi Sağındım canım Sensine kopmak edi Алга барабыз дуслар. Һәр даим мохтаҗларга ярдәм итәргә тырышучы урамдагы этмәчләрне дә ашатып йөргән Муратга син һәр вакытта да яхшылыкка омтылып яшим дип сөйли. Ләкин инде бу гамәлләре турында ул теләмәс кенә сөйләде. Мин үземә бәя бирә алмыйм инде дип әйтте ул безгә һәм алай гына да түгел. Роберт Миннуллин шигыре белән җавап бирде. Мин үземә бәя бирә алмыйм. Әйбәттер мин, бәлки ямандыр. Әйбәт дигәнем дә чын түгелдер, яман дигәнем дә ялгандыр. Менә шундый шигъри җанлы җыр моң яратучы җырчы Агла моң җырына сезнең бәягезне көтә. Yağılar yaraq-yaraqda Kuyga münsibə Kökdən yıldızlar Mangla jartыңалай Qoşalab jaralay Üz yılın taba Xəttə yılsızlar Mangla jartыңалай Qoşalab jaralay Üz yılın taba Xəttə yılsızlar Yıldızlar sipeken sirli mığınarda Əkiyyət kətin söyügü yedir Qolumda qaramon amonlar ağılar Şırlı min tügül söyüz edir Qolumda qaramon amonlar ağılar
sinde şağlar Sürmesin balığa yanşı yıldızım Minem yazmışım sinde şağlar Minem yazmışım sinde şağlar Minem yazmışım sinde şağlar Мурат Гайсин бу минутларда Оғыламың исемле җыры белән лидерлар рәтендә инде 3 җырчыбыз Хоман сайын беренче урынга менәләр һәм Мурат Гайсин дә инде берничә мәртәбә беренче урында булып карады, ләкин әле икенчегә, әле өченчегә төшә. Тагын 10-15 минуттан инде төгәл билгеле булачак беренче урынны бу атнада кем алыр икән. Бик көчле көрәш бара дуслар. Бераз соңрак кына сезгә әлеге таблицаны күрсәтербез. Без әлегә алга таба дәвам итәбез. Әни булган көн ханымның, хатын-кызның иң бәхетле мизгелләре дисәм, бер дә ялгыш булмас. Бар тик әни кеше генә 9 ай буе карнында йөрткән баласын кочагына алып күкрәк сөте белән имезү бәхетен кичерә ала. Кадерле ханымнар, сез дә беренче әни булган мизгелләрне хәтерлисездер. Әлеге хатирәләр белән безнең белән дә уртаклашсагыз иде. Хат юллап җибәрсәгез иде. Bulgar.radio @mail.ru һәм Bulgar радиосы Максим Горький урамы 15-нче йорт адресы буенча без сездән җылы эчтәлекле, матур истәлекле хатлар көтеп калабыз. Безнең нәтиҗәләр 20 ноябрьдә билгеле булачак һәм инде әлбәттә иң матур бүләкләрнең берсе ул 8 декабрьдә Пирамида концертлар залында үтәчәк милли премия тантанасына 2 кешелек чакыру билеты эләгәчәк. Һәм алай гына да түгел, кызыклы хат авторларын шулай ук матур бүләкләр, истәлекле бүләкләр көтә. Рәхим итегез, дуслар, языгыз безгә үзегезнең хатирәләрегезне, үзегезнең истәлекле матур мизгелләрегезне. Алга атлыйбыз һәм бу минутларда безнең зәңгәр экраннарда Алия Карачурина. Шулай ук беренче урыннарга менәргә тырыша, булдырып булыр микән? Карарбыз. Син кемнең бәхетле кояшы, күзләрең шомыртлар карасы, янса да йөрәгем сөюдән, иркәли күзләрең карашы. Син кемнең бәхетле кояшы, син кемнең кояшлы бәхете, янымда да син дә яр булса. Шул инде дөньялар рәхәте. Син кемнең бәхетле кояшы, син кемнең кояшлы бәхете, янымда нәкъ син дә яр булса. Шул инде дөньялар рәхәте. Недер бәхетле итәргә, син туган, син килгән бу җиргә, тик сине яратып сагынып, язгандыр миңа да яшәргә. Син кемнең бәхетле кояшы,
кояшлы бәхете янымдан синне яр булса шул инде дөньялар рәхәте син кемнең бәхетле кояшы син кемнең кояшлы бәхете янымдан синне яр булса шул инде дөньялар рәхәте Кояшта яндырма канатым гел сиңа талпынам чагында бәхетле булырга җитә бит мәхәббәт утында януда син кемнең бәхетле кояшы син кемнең кояшлы бәхете янымдан синдә яр булса шул инде дөньялар рәхәте син кемнең бәхетле кояшы син кемнең кояшлы бәхете янымдан синдә яр булса шул инде дөньялар рәхәте янымдан синдә яр булса шул инде дөньялар рәхәте Алга атлыйбыз дуслар, һәм инде бу минутларда кайнар хит унлыгына амна тагын берничә минутлар гына калып бара. Һәр вакытта да Азали зиннәт булган җирдә, һәр вакытта да кояш һәм бәйрәм хөкем сөрә дисәм, бер дә ялгыш булмас. Минем кешеләргә күтәренке кәеф бүләк итәсем килә, кояш бүләк итәсем килә, яманлыкка урын калмасын иде диеп тели ул, һәм инде үзе дә нәкъ менә шулай яшәргә тырыша. Бар тик кеше ихлас күңелдән кеше булып кала белсә генә, зур бәхеткә ирешә ди ул. Менә шундый фикерләре. Азали зиннәт кайнар унлыкта шулай ук сездән тавышлар көтә.
Эфирларда тавыш бируне туктаттык, дуслары. Барлык катнашучыларыбызның җан атарлары да бүген бик актив катнашты. Бик күп тавышлар килде. Һәм инде нәтиҗәдә бүген атна җиңүчесе Аккышлы күл исемле җыры белән Гөлсерин Абдуллина һәм Азат Абитов. Ихлас күңелдән аларны тәбрик итәбез. Кадерле дуслар, без бүген яхшылык турында сөйләштек. Яхшылык эшләргә курыкмагыз. Яхшылык җирдә ятмый ул. Һәм инде әлбәттә күңел кушканча рәхәт итеп яшәргә тырышыгыз. Матур еллар сезгә. Киләсе очрашларга кадәр сезнең белән мин Ләйсән Гарифуллина булдым. Бушлай тавыш бирү системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Кайнар хит, кайнар